Бүген ярыш мәйданында сезне җәядән ату спорты белән таныштырабыз. Ләкин алар бары тик ут ноктасы каршына басып гел атып кына тора дип уйламагыз. Бу спорт төре белән шөгыльләнү өчен физик әзерлекнең югары дәрәҗәдә булуы мөһим. Шуңа күрә спортчылар беренче чиратта гомуми физик әзерлек белән шөгыльләнә. Аяк-куллар, аркалар язылгач, инде турыдан-туры ату процессына да керешергә була. Теләгән нәтиҗәгә ирешү өчен җәя һәм уклар да тиешенчә әзер булырга тиеш. Берничә өлештән торган җәяне спортчылар үзләре җыя. Монда төрле өлешләрне дөрес итеп тоташтырырга, җәяне кулда тотуга җайлаштырырга кирәк. Һәркемнең үз сере бар. Укларга да зур игътибар бирелә. Алар билгеле бер авырлыкта һәм озынлыкта булырга тиеш. Җәя һәм укларның авырлыгы 3-4 килограммга җитәргә мөмкин. Төз ату өчен аякта нык басып торырга кирәк. Менә шул вакытта кирәк тә инде ул спортчыларның физик әзерлеге. 1900 елда җәядән ату олимпия спорт төренә кертелә. Шул вакыттан бирле дөньяның төрле почмакларында төрле илләрдә җәядән ату белән ныклап шөгыльләнә башлыйлар. Җәядән атуга йөрү нәрсә бирә соң? Бу спорт төрендә уңышка ирешү өчен нәрсә эшләргә кирәк? Здесь они получают физическое развитие. Биредә балалар үзләрен физик яктан үстерә. Аркалары төз була. Бер-берсе белән аралашырга өйрәнә. Бу спорт төре шулай ук күз күременә дә файда китерә. Башкалар эшләргә теләмәгән әйберне эшли белергә кирәк. Күнегүләргә вакытында йөреп, тренерның әйткән сүзләрен дә тыңлау мөһим. Нидер булып чыкмаса да, туктап калырга ярамый. Тырышырга, үз-үзеңә ышанып, даими эшләргә кирәк. Әлегә менә шулар дуслар. Алга таба да ярыш мәйданын күзәтеп барыгыз.